Азатлык радиосы сөйли. Милли мирас. Тарихыбыз сәхифәләреннән. Бүген француз галиме Александр Бенексенның Русиядә ислам, җәдидчелек һәм ислах реформа хәрәкәте дигән мәкаләсен тапшырабыз. Бенексен Көнбатышта Идел-Урал, Төркстан һәм Кавказ төрки мөселман халыкларының якын тарихы буенча белгеч булып санала. Төрки мөселман халыкларының иҗтимагый, сәяси һәм фәлсәфи фикер тарихына марксистик методология ноктасыннан бәя бирүче совет татар, үзбәк, кыргыз һәм төркмән авторлары Бенексенны тарихны бозып күрсәтүче буржуазия идеологларының берсе дип тәнкыйтьлиләр. Бенексен Русиядә ислам, җәдидчелек һәм реформа хәрәкәте исемле мәкаләсендә болай дип яза. Укып чыгабыз. Русиягә мөселман дәүләтләрен, Урта Иделдә Татарстанны, Кавказны, Казах даласын һәм Төркестанны яулап алу өчен 350 ел вакыт кирәк булды. Рус патшалыгының экспансиясе 1552-дә Казан ханлыгын яулап алу белән башланып китте. 1900 елда инде бөтен Төркестан диярлек рус хакимияте астында калды. 1979 елның азакларында Мәскәү Әфганстанга хәрби интервенция ясады. Билгеле булганча, монда зур каршылыкка очрады. Гомумән, Русиягә мөселман илләрен яулап алу җиңел булмады. Мөселман халыклары каты каршылык күрсәттеләр. Рус экспансиясе дөнья тарихының фаҗигале бер бүлеге булса да, бу турыда дөнья җәмәгатьчелеге күп белми. Мөселман халыклары, кабиләләре Чыңгыз нәселеннән килгән феодал катлауга әйләнгән аксөякләр, аристократлар җитәкчелегендә куәтле Рус империясенә төрле ысулда каршылык күрсәттеләр. 16 һәм 17 гасырларда татарлар бертуктаусыз гыйсьян күтәреп тордылар. 17 һәм 18 гасырларда Мәскәү патшалыгына каршы башкортлар баш күтәрде. Иң куәтле баш күтәрү Салават җитәкчелегендә булды. 18 гасырда инде Казах даласы Русия хакимиятенә каршы гыйсьян үзәгенә әйләнде. 1780-1797 елларда Батыр Сөрем, 1824-42 елларда Саржан хан һәм Кенесары җитәкчелегендә рус хакимиятенә каршы яу чыкты. 1827-29 елларда Бүкәй ордасы баш күтәрде. 1838-39 елларда Кече Жүз ордасы Аллакул хан җитәкчелегендә Русия администрациясенә каршы сугышты. 19 гасырның урталарында инде Мәскәү мөселманнарның феодаллар җитәкчелегендәге баш күтәрүләрен тәмам бастырды. Төрки мөселман феодал асыл затларының икътисади һәм социаль ролен юк итте, яисә хакимлек итүче рус югары катлавына кушып, аларны тынычландырды. Русия империясе үзенә каршы баш күтәрүче мөселманнарны бандитлар дип атады, аларның җитәкчеләрен асып үтерде. Хәзер совет тарих белеме фәнгә хилафлык күрсәтеп, Идел-Урал, Урта Азия, Кавказ төрки мөселман халыклары үз ихтыярлары белән рус дәүләтенә кушылдылар дигән аргумент куллана. Бу фальсификацияне марксизмның синфый көрәш тезисы белән нигезләмәкче. Рус тарихи документларында исә мөселман илләрен басып алу гадел православ диненә әйләндерү максаты белән эшләнде дигән проселитик аргумент кулланыла. Мәскәү патшалыгы яулап алган мөселман илләрендә төпләнү өчен анда җирсез, сусыз рус мужикларын күчереп утырту, аксөякләрне рус диненә индерү, рус диненә күчмәгәннәрнең мал-мөлкәтен рус чиркәвенә мөлек итеп бирү методында кулланды. Күп кенә мөселманнар ят диндәге патша хакимлеге Дар-ул-хәрб астында яшәргә теләмичә, үз туфрагын ташлап, Дарул-Исламга, күршедәге мосылманнар территориясенә күчеп киттеләр. Шулай, Мәскәү патшасы Явыз Иван Казан ханлыгын басып алгач, татарларның мал-мөлкәтле, мәгарифле катлавы, меңләгән халык Себергә, Кавказга, казах даласына, Төркестанга, хатта ерактагы Кытайга күчеп китә. Шунда үзләренең сәүдә торак пунктларын коралар. Унтугызынчы гасырның азакларында инде татар халкының шактый өлеше үзенең милли территориясе Идел-Уралдан тышта җирләшкән булып кала. Патша Русиясе Кырым ханлыгын 1783 елда яулап ала. 1783 елдан алып 1914 елгача бер миллион кырым татары, Төньяк Кавказдан бер миллионнан артык чиркәс, чечен һәм мөселман осетиннар Госманлы империясенә күчеп китә. Унтугызынчы гасыр азагында рус армиясе Төньяк Кавказны һәм Төркестанны яулап алгач, Русия хакимиятенә каршы милли азатлык хәрәкәте белән инде аксөякләр, аристократлар түгел, ә суфи тугандашлыгының шәехләре, ягъни дин әһелләре җитәкчелек итә. Болар рус яулап алучыларына каршы газават, ягъни изге сугыш игълан итәләр. Сез француз тарихчысы Александр Бениксенның Русиядә ислам, җәдитчелек һәм ислах реформа хәрәкәте исемле мәкаләсенең керешен тыңладыгыз. Дәвамы киләсе программабызда. Азатлык радиосы сөйли. Азатлык радиосы сөйли. Милли мирас тарихыбыз сәхифәләреннән. Fransız galimi Alexander Bennigsen'in Rus İmperiyasında İslam, Cedidçilik hem Islah Reforma Hareketi degen makalesini tapşırığını devam etemiz. Başta avtorunun özü hakkında bir iki söz. Professor Bennigsen Günbatışda İdil-Ural, Türkistan hem Kafkas Türki Müslüman xalqlarının yakın tarihi boyunca bilgiç bulup sanala. Tatarıstanda, Başkırstanda, Türkistan'da, Kafkaz'da, Kırım'da Cedidçilik isminde bilgili bulup gitken Kultura Revolüsiyası hem milli azadlık ideyasının formalaşığı turunda Bennigsen'in Fransız hem İngiliz dillerinde bir neçə kitabı da basılıp çıktı. Türki Müslüman xalqlarının ictimai, siyasi, felsefi, fikir ösüşü tarixine Marksistik metodologiya noktasından gına bəyə bir üçü Sovet, Tatar, Üzbek, Kırgız, Türkmen avtorları Bennigsen'ni tarixini bızıp kürsətücü burjuaz ideologlarının vekili dip sügələr. Amma argumentları bik yumuşak. Abstrakt dogma qayıtıb qala. Bennigsen makalesinin kirişində Türki Müslüman devletlerinin Rusiya tarafından yavlap alınığı hem yat dinli paşa astında kalgan Müslümanlarının başta xanlar, sıngarak din ehilleri, başlıca Sufiler citekçiliginde alıp varılgan Milli Azadlık Hareketi tarihi turunda söz vardı. İndi Türki Müslüman xalqları arasında Cedidçilik isminde Islah Reforma Hareketinin kilip çıkığına getirgen sosyal politik vaziyetke tuktap gitəbiz. Alexander Bennigsen bulay deyip yaza. Kafkas hem Türkistan Müslümanlarının Rusiya ekspansiyasına karşılık kürsətü tarixi dünyaga azmı köpmə bilgili buldu. Dünya Kafkazda Rus armiyasına krallı karşılık kürsətü 1824 yıldan alıp 1920-23 yıllarga kadar devam etti. Bu karşılık kürsətü hareketinde Sufiler Tugandaşlığı isimli dini mezhep şakti tesirli rol oynadı. 19. asırda Dünya Kafkaz Müslümanları dahi Şeyh Şamil citekçiliginde Rus armiyasının Kafkazga ütüp kirivin uzak vakıtlargaça tuktatıp tıraldılar. Şamil özü Nakşibendiye isimli Sufi Tugandaşlığının şeyhiydi. Төркестанда 1896 елда русларга каршы көчле баш күтәрү була. Төркмәннәр 1879 һәм 1881 елларда Göktepe сугышында рус армиясына каты каршылык күрсәттеләр. Ләкин соңгы чиктә Русиянең хәрби куәте мөселманнар өстеннән җиңеп чыкты. Моның шулай булачагын татар интеллигенциясе 19 гасырның урталарында ук төшенә алды. Татар интеллигенциясе каршылык күрсәтү өчен кулыбызда корал калмады. Русия мөселманнарны төрле юллар белән чукындыруны һәм руслаштыруны күз алдында тоткан дини лингвистик политика йөртә. Бу вазгыятьтә милләтебезне һәм динебез исламны ничек итеп саклап калырга мөмкин дигән бер сорау алдында калды. Татар дин галимнәре, әдипләре, политикачылары экономикада машиналар куллана башлаган русларның ассимиляция политикасына каршылык күрсәтү өчен Сука дәвере белеме генә җитми, Русия империясында башта мәдәни, соңгарак политик тигезлеккә ирешү өчен мөселман җәмгыятен мәгариф өлкәсендә модернлаштырырга, заманча фәннәрне өйрәнү өчен дә исламга яңача мәгънә бирергә кирәк дигән сүземдәге нәтиҗәгә килделәр. Шулай итеп, Идел буе татарлары арасында 19 гасырның икенче яртысында җәдидчелек исемендә мәгърифәтчелек реформа хәрәкәте башланып китте. Мәгариф өлкәсендә җәдидчелек заманча фәннәр өйрәнүне, ягъни яңа ысул метод нигезендә мәктәп мәдрәсәләрне европалаштыруны аңлатты. Курсави, Мәрҗани кебек дин галимнәре, ягъни мөселман теологлары мәктәп мәдрәсәләрдә европача фәннәр өйрәтүгә юл ачу өчен исламга яңача мәгънә бирү хәрәкәтен башлап җибәрделәр. Алар табигать кануннары Алла тарафыннан куелган, мәгариф Коръән шәриф буенча мөселманларга фарыз, шуңа күрә балаларга ислам дине белән бер рәттән физика, химия, биология, математика, ботаника һәм тарих фәннәрен укытырга кирәк. Ислам заманча цивилизациягә каршы түгел дигән аргумент кулландылар. Әмма ләкин İslam схоластикасына гына ябышып яткан, Коръән сүрәләрен яттан белү генә җитә дип санаган, Русия империясында дини изоляциядә яшәүне мәгъкуль күргән кадимләр һәм иске караштагы мөминләр гоммәсе җәдидчелек хәрәкәтенә каршы каршылык күрсәтте. Мөселманнарның заманча мәдәнияткә омтылышын теләмәгән рус патшалыгы шушы кадимләргә ярдәм биреп торды. Ләкин татар җәдидчеләре умманы, ягъни ислам милләтен саклап кала алу өчен наданлыктан котылырга кирәк, надан мөселман заманча фәнгә, техникага ия булган Русия дәүләте эчендә үзенең милли, дини һәм кеше хокукларын тәэмин итә алмаячак дигән фәлсәфә белән мөминләр гаммәсен мәгърифияткә өндәде. Татар җәдидләре милләт булып сакланып калуга ирешү өчен Русия империясендәге мөселман халыклары тормышының һәр тармагында руслар белән ярышырга тиеш, шуңа күрә динне, мәгарифне, әдәби телне, нәфис әдәбиятны модернлаштырырга, җәмгыятьтә хатын-кызларга да тиң хокуклар бирергә, кыскасы Европача аң белемле милләткә әверелергә кирәк дигән мәсьәлә күтәреп чыктылар. Соңгы чиктә җәдидләр кадимләр өстеннән җиңеп чыктылар. Татарларда интеллектуал элита белән гаммә халык массасы арасында бердәм агым, ягъни мәгарифәт аркылы иреклеккә, азатлыкка ирешү хәрәкәте барлыкка килде. Татарлар мөселман дөньясында беренчеләрдән буларак үз мәктәп мәдрәсәләрен Европача ысулда үзгәртеп кордылар. Татар нәфис әдәбияты Европача жанрларны, роман, драма, трагедия жанрларын үзләштерде. Мәгърифиятчелек реализмы, критик реализм методлары белән җәдидчелек идеясын пропагандалады. 1904 елдан соң инде татарларда мөселманларның экономик, культура, политик хокуклары, мәнфәгатьләре өчен көрәшүче политик партияләр, куәтле вакытлы матбугат һәм китап нәшрияты барлыкка килде. Җыеп әйтсәк, һәм консерватив, һәм прогрессив революцион юнәлешендәге татар реформачылары җәдидчелек нигезендә өч мәсьәләдә бер фикердә булдылар. Беренчедән, мәгариф, культура, техника, экономика өлкәләрендә руслар белән тиң дәрәҗәгә ирешүне максат итеп куйдылар. Икенчедән, татар җәмгыятенең нигезе итеп исламны саклап калу тарафында тордылар. Совет тарихчылары җәдидләрне атеистлар дип аңлатырга тырыша, әмма бу дөрес түгел. Өченчедән, уммада, ягъни мөселман милләте эчендә социаль конфликт, ягъни низаг булырга тиеш түгел, Русия империясе эчендәге мөселман халыкларының берлеген саклап калырга кирәк дигән позициядә тордылар. Шуңа күрә төрле социаль-политик юнәлештәге татарлар тарафыннан Русия империясендә оештырылган беренче политик партия дә Иттифак дип аталды. Сез француз тарихчысы Александр Беннингсенның Русиядә ислам, җәдитчелек һәм реформа хәрәкәте исемле мәкаләсен тыңладыгыз. Дәвамы киләсе программабызда. Азатлык радиосы сөйли. Азатлык радиосы сөйли. Милли мирас тарихыбыз сәхифәләреннән. Француз галиме Александр Беннингсенның Рус империясендә ислам, җәдитчелек һәм ислах реформа хәрәкәте дигән мәкаләсен тапшыруны дәвам итәбез. Башта авторның үзе хакында бер-ике сүз. Профессор Беннингсен Көнбатышта Идел-Урал, Төркестан һәм Кавказ төрки мөселман халыкларының якын тарихы буенча белгеч булып санала. Татарстанда, Башкортстанда, Төркестанда, Кавказда, Кырымда җәдитчелек исемендә билгеле булып киткән культура революциясе һәм милли азатлык идеясенең формалашуы турында Беннингсенның француз һәм инглиз телләрендә берничә китабы да басылып чыкты. Төрки мөселман халыкларының иҗтимагый, сәяси, фәлсәфи фикер үсеше тарихына марксистик методология ноктасыннан гына бәя бирүче совет татар, үзбәк, кыргыз, төркмән авторлары Беннингсенны тарихны бозып күрсәтүче буржуазия идеологларының вәкиле дип сүгәләр. Әмма аргументлары бик йомшак, абстракт догмага гына кайтып кала. 26 июль программабызда Русия империясендә ислам, җәдитчелек һәм реформа хәрәкәте дигән Беннингсен мәкаләсенең татарлар арасында мәгърифәтчелек хәрәкәте килеп чыгуына китергән социаль-политик вәзгыять һәм җәдитчелекнең максатлары дигән өлешен тапшырган идек. Сталинның шәхес шөһрәте чорында, ягъни 30 елларда үткәрелгән политик тазартулар нәтиҗәсендә революциядән элек җәдитчелек хәрәкәтен гәүдәләндергән интеллигенция вәкилләре бөтенләйгә диярлек юк ителде. Инде Беннингсенның җәдитчелек, аның тарихи шәхесләре һәм аларның язмышы турындагы мәкаләсен тапшыруны дәвам итәбез. Җәдитчелек гомумән бөтен мөселман дөньясында зур тарихи вакыйга булды. Җәдитчелек фән һәм техникага нигезләнгән модерн дөньяга күчә алу өчен исламның төп нигезләрен инкар итмичә консерватив схоластикадан котылу максаты белән дини реформадан башланып китте. Һәм моңа дини фәлсәфи юл ачучы татар тарихчысы, мәгърифәтчесе һәм дин галиме теолог Шиһабдин Мәрҗани булды. Ул заманча фән ислам диненең нигезләренә мөкәммәл рәвештә сыеша, Коръәнгә яңача дөрес шәрх кенә ясарга кирәк дигән тезисны алга сөрде. 1889 елда Казанда вафат булган Мәрҗанинең эшен дәвам иттерүче Казан Кырым татарлары һәм Кавказ мусулманнары арасыннан яңа фикер ияләре сәхнәгә чыктылар. 1902 елда вафат булган Каюм Насырый, Сталин тарафыннан эзәрлекләнеп 36 елда вафат булган СССР мусулманнарының олуг мөфти Ризаэддин Фәхретдин, 1949 елда Каһирәдә вафат булган Муса Ярулла шундый акыллы мәгърифәтче фикер ияләр иде. Совет тарих белеме бу татар галимнәрен дини тәгълиматны тәнкыйтьләүче дөньяви фикер ияләре, хатта атеист фәлсәфәчеләр итеп күрсәтергә тырыша. Ләкин бу фикер ияләре, ислам диненә яңача мәгънә биреп, Русия мөселманнары арасында мәгърифәтчелек хәрәкәте өчен юл ачтылар. Татар мөселман җәмгыяте Европача мәгарифкә ирешү аркылы Русия империясе эчендә исламны да, үзенең милли-мәдәни, политик һәм экономик вазгыятен дә ныгытуга иреште. Муса Ярулла, Фәхретдин кебек фикер ияләренең тәэсире күршедәге мөселман халыкларына да, шул санда Төркиягә дә җәелде. Русиядә революция алдыннан татар исламы дөньяда иң алга киткәннәрдән саналды. Татарларның җәдитчелек идеясенә нигезләнгән 25 мең мәчет, мәдрәсә, мәктәпне эченә алган куәтле дини оешмасы, җитәкчелеге бар иде инде. Исламга таянып Европа мәгарифен үзләштергән татар халкының мәгънәви тормышта Истанбул, Каһирә һәм Байрутка көндәшлек итүче үз мәркәзләре барлыкка килде. Казан, Өфе һәм Оренбург Русия империясендә исламның мәгънәви, интеллектуаль үзәкләренә әйләнделәр. Исламга яңача мәгънә бирү, ягъни дини реформа, Европача мәгарифкә юл ачканы кебек, мәгарифәтчелек мәдәни яңарышка да нигез салды, политик уяныш өчен рухи-мәгънәви шартлар тудырды. Дини җәдитчелек төрки мөселман халыкларының бердәмлеген алга сөргән мәдәни һәм политик җәдитчелек хәрәкәтен хасил итте. Политик җәдитчелек Русия империясендәге төрки мөселман халыкларының бердәм фронтын тәшкил итүне максат итеп куйды. Моның өчен башта төрки халыкларының уртак әдәби телен булдыру кирәк иде. Кырым татары Исмәгыйль Гаспралының телдә, фикердә, эштә берлек формуласы политик җәдитчелек хәрәкәтендә пантөркчелек идеясын китереп чыгарды. Шулай да 1904 елгача политик җәдитчелекнең максаты Русия империясендә төрки мөселманнарга руслар белән тиң кеше хокуклары таләп итү белән генә чикләнде. Бу чакта җәдитче политикачылар Рус империясендә тынычлыкта янәшә бергә яшәү ислам өчен файдалы булачак, югыйсә куәтле империя администрациясе дини, милли мәдәни яңарышны буып ташлаячак дип уйладылар. Ләкин 1905 елгы революция рус монархиясе өчен каты шок булды. Империянең йомшак тарафын ачып салды. Шушы уңай психологик политик шартларда мөселманнарның политик җәдитчелеге җанланып китте. 1905 һәм 1906 елларда өч мәртәбә мөселманнар корылтае булды. Иттифак әл-Мөслимин исемле политик партия төзелде. Шушы партия аркылы Идел буе татарлары җитәкчелегендә төрки мөселман халыкларының бердәм политик фронты барлыкка килде. Политик җәдитчелекнең җитәкчеләре Кырымлы Гаспралы, Казан татарлары Абдрашит Ибраһимов, Йосыф Акчура, Садри Максуди һәм азербайҗанлы Мардан бәй Топчыбашы чуалышлар чыгармыйча гына рус дәүләтендә мөселманнарның милли политик хокукларын тәэмин итү ягын карадылар. Ләкин рус администрациясе мөселманнарга аз гына булса да ташламалар ясамады. 1908 елда инде рус монархиясе мөселманнарның дәгъвасына каршы каты чаралар күрү юлына басты. Политик җәдитчелекнең тәэсирле җитәкчеләре Абдрашит Ибраһимов, Йосыф Акчура, Хөсәен Зада Госманлы империясенә күчеп киттеләр. Алар урынына төрки мөселман халыкларының милли азатлык хәрәкәт сәхнәсенә радикалрак яшь революционерлар менде. 1917 елгы революциядән соң боларның күбесе сүздә милли үзбилгеләнү хокукын игълан иткән Русия большевиклар партиясенә кушылып, соңгарак мөселман милли коммунизм идеясының җитәкчеләренә әйләнделәр. Ленин һәм Сталин белән бергә эшләделәр. Мөселман халыкларын социализм шигары астында берләштерүне максат итеп куйдылар. Солтангалиевчелек хәрәкәте майданга чыкты. Әмма Сталин 30 елларның урталарында аларны буржуаз пантөркчелектә гаепләп юк итте. Сез француз галиме Бенниксенның Рус империясендә ислам, җәдитчелек һәм реформа хәрәкәте исемле мәкаләсен тыңладыгыз. Азатлык радиосы сөйли.